Татар барда хәтәр бар дип әйтәләр кайсы халык. Мин ышанам бу әйтемгә. Бу әйтемдә бар хаклык. Татар халкын син күп күрдең, ләкин башын имәдең. Үзеңнекен дә бирмәдең. Шитнекенә тимәдең. Елгә афат килгән чакта билеңә кылыч тактың. Башка халыкларны яклап, яу кырында дан таптың. Горурланам синең белән, чөнки үзем дә татар. Халык сүзен дә үзгәртәм, татар барда дан ятар.